Бу атнада район шәһәр мәктәпләрендә чыгарылыш укучыларына тантаналы төстә аттестатлар тапшырылды. Быелгы чыгарылыш тантанасы пандемия шартларында барлык санитар таләпләрне үтәп үзгә узды. Зәйдә 9 сыйныфны 530, 11 сыйныфны 158 укучы тәмамлап аттестатлар алды. Котлау тантаналары Роспотребнадзор таләпләре үтәлеп башкарылды. Шәһәребезнең 7 мәктәбендә үткән тантаналы чарада район башлыгы Разиф Кәримов катнашты. Вы гордитесь о том, что живете здесь. Сезгә киләчәк, алдагы тормыш турында уйларга кирәк. Зәйдә яшәвегез белән горурланыгыз. Безнең шәһәрне кичкенә Швейцария дип атыйлар, һәм без зәйбез шулай халыкны үзенә җәлеп итеп торсын өчен тырышабыз. Югары уку йортларына укырга кереп, белгечлек алгач, кире туган ягыгызга кайтыгыз, ди Разиф Кәримов. Агымдагы елда әлеге мәктәптә 9 сыйныф укучылары да аттестатлар алды, ә 11 чыгарылыш сыйныф укучыларының югары уку йортларына баручылары июль аенда бердәм дәүләт имтиханнарын тапшырачак. На самом деле это было очень волнительно. Без чыгарылыш укучылары бу көнне көтеп алдык. Дулкынландыргыч мизгелләрнең башкачарак, бәйрәмчәрәк узуын теләгән идек. Безне котлаган район башлыгы Разиф Кәримов, мәктәп директоры Игорь Биканов, класс җитәкчебез Айлита Корнилова, ата-аналарга рәхмәтлебез. Алда исә дәүләт имтиханнары барсы да яхшы булыр дип уйлыйм, ди Оксана Моисеева. Бәйрәм кәефен бозу өчен тантананың үзгә узуы киртә була алмады. Укучылар кулларына тормыш өчен мөһим документ, аттестатлар алды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.